болса керек иде. Кара ничек туры килген, а? Ул миңа да кирәк. Әнисей, алайса мин синекен алып торам. Нәрсә? Мин тиз генә. Эй, кая киттең? Сак бул анда. Мына балалар бик кызыксынып карарга тиешләр. Үзең өчен шул кадәр күп мәгълүмат алып була? Минемчә, менә Нолик белән без генә охшаш. Чөнки менә ул да кичкенә, мин дә кичкенә. Һәм менә без тик торырга бер дә яратмыйбыз инде. Ул әйтә, мин җибне тарткалагач күтәрде. Аңладым. Ул әйтә, аңладым ди. Ой, аңладым. Ул әйтә, былай да аңладым ди. Әгәр дә сифатлы мультфильм ясыйбыз дисәгез, аның процессы бик зур. Иң беренче безнең бик күп кенә ниләрнең беренче адымнары ясау Айдар Минхаҗев дигән җегетебез. Ул 1000дән артык теге җыр язган җегет инде. Шуңа күрә һәм безнең Роберт абый белән, Разил Исмаиловчлар белән, Рабит Батулла безнең редактор, ул тел сагында тел белгече бит инде. Шуңа күрә һәм башкалар. Тимка, Нолик, рәхмәт. Сез мине шундый коткардыгыз. Шуның өчен без фиксиләрдә инде дим. Дим Димыч, кем белән сөйләшәсең син анда?